Туган авылым отарында Татарстанда яшәүче төрле милләт халыкларының милли ризыкларын пешерүгә багышланган чаралар еш үткәрелә. Шушы көннәрдә үзебезнең татар ашларын таныту максатыннан даими эшләүче Гөлчәчәк остаханәсе ачылды. Милли ризыклар белән бергә анда тагын нинди үзенчәлекле мөмкинлекләр барлыгын хәбәрчебез Мөршидә Җихан күреп кайтты. Biz bugün birige Туган авылымда Гөлчәчәк дип аталган интерактив ашамлыклар пешерү музеена килдек һәм без хәзер гөбәдия пешерәчәкбез. Менә монда шушындый алъяпкычлар биреп каршы алалар. Мин аны хәзер киям. Һәр эшнең дә җае бар, ботканың да майы бар дигәндәй, элеккедән калган гадәт буенча эш бисмилла итеп башлана. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башласаң, бигрәк тә ризык пешергәндә, шул ризыкны ашаганда, ичкәндә, бу инде ризыкка плюс 100 балл тагын истәп куя. Туган авылым милли сәяхәт утарында 60лап кешегә гөбәдия ясау өчен урын әзерләп куелган. Араларында әле беренче генә тапкыр гөбәдия сүзен ишетүчеләр дә, Кадрия ханым кебек гөбәдиянең кортын да үзе әзерли белгән хуҗабикәләр дә бар. Ул төп оештыручы Радик Абдрахмановны милли җанлы шәхес дип атап, Гөлчәчәк милли үзәгенә чиккән сөлге бүләк итте. Бирегә килеп, шушы өйрәтү дәресләрендә төрле татар халык ашлары пешерергә өйрәнәбез. Менә бүген монда килүчеләр без бөтенебез дә 60 кешегә әзерләнгән өстәлдә үзебезгә гөбәдия пешереп карыйбыз. Ягъни гөбәдия ясап карыйбыз. Һәм инде гөбәдияне барыбыз да беләбез, ул безнең кунак сые, татарның кунак ашы. Инде менә шушы изге ниятле Туган авылның монда җитәкчеләре, изге ниятли җитәкчеләренә сәламәтлек, озын гомер, киләчәк эшләрендә уңышлар телибез. Без сөйләшкән арада гөбәдия пешерү остасы Әминә эшкә дә керешкән. Барыбыз да аның өйрәткәннәрен диккать белән тыңлап калышмаска тырышабыз. Арабызда ике куян койрыгын тотучылар да бар. Гөбәдия дә ясый, әзерләү табынындагы хәләтне социаль челтәрләргә дә җибәрә. Ул арада баш оста дөгене күп салмагыз, шикәр комының да чамасы булсын, май салырга онытмагыз дип искәртеп ала. Песок күп кирәкми, менә әз генә шулай каплап торса безнең кортыбызны шул яхшы була инде. Ул кушканны барыбыз да үтибез билгеле. Бу шул хәтле кызык чара. Иншалла безнең туган авылымның яңа ничек атала кунакларны чакыру дигән урын ачыла. Шул хәтле кызык ул булачак. Монда үтәчәк мастер-класслар. Кеше килеп монда гөбәдияләр, эшпишмаклар пешерергә өйрәнәләр. Ул бит безнең өчен, татарлар өчен бик зур вакыйга. Чөнки безнең балалар өчен, балаларның балаларына безнең традициялар булырга тиеш, дәвам итәргә тиеш. Һәм Әлфия Авзаловның үзәгеннән монда ук Әлфия Авзаловадан эшләячәкләр Әлфия Авзалованың пәрәмәчләре. Менә шундый матур вакыйга. Зөлфия ханым бирегә өйрәнчек буларак кына килмәгән. Әлфия Авзалова үзәге дә туган авылымда урнашкан. Чыннан да, Әлфия апабыз үзәге ачылышы хәерле сәгатьтә булган күрәсең. Аннан соң бер артлы никадәр проектлар тәкъдим ителде. Кунакларга, туристларга күрсәтәбез безнең традицияларны, өйрәтәбез безнең ризыкларны пешергә. Инде гүбәдияларны, эшпошмакларны, бәлешләрне. Гөлчәчәктә кунакта дип аталган милли мәдәни мәйданчыкның эчке күренеше дә бик үзенчәлекле. Диварлары, татар өе почмагы, чигелгән мендәрләр, йоннан әвәләп ясалган картиналар, керамик савытлар белән махсус бизәлгән. Алтын куллы осталар үзләре дә үзәк ачылышында катнашып, гөбәдия ясап карады. Шулай менә өстенә матур итеп сибеп чыгабыз. Гөбәдияләр бу очракта гөбәдиячекләр дип әйтсәк тә буладыр, мичтә пешкән арада остаханәгә җыелган халык үлән чәе белән сыйланды. Бер очтан туган батыр проектының яңа маҗаралары белән дә танышты. Җырчы Алмаз Хөсәйнов та бик ярата икән милли ризыкларны. Иң тәмле шәкшәк инде ул, һәм гүбәдия, тагы эшпәшмәк инде. Миңа бик охшый, бик өйдә дә пешерәм үзем. Шуңа бик яратып, монда килдем әле ризыкны әзрәк тәмләп карарга. Җырларыбыз моңлы, милли ашларыбыз тәмле.
Ошада Барырман биләшәсен, нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсен, нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсен. Менә шулайрак килеп чыкты минем Гүбәдия. Біз аларга ясар алдыннан исемле кәгазьләр беркетеп калдырган идек. Остазлар әнә шушы матур савытларга салып, һәр кемнең Гүбәдиясен үзенә тапшырды. Первая Гүбәдия. Гөлчәчәк милли мәдәни үзәгендә әле ашарга пешереп кенә калмыйлар, анда исем дә кушачаклар, шулай ук никахлар да теркәләчәк. Никахлар рәсми рәвештә дә теркәләчәк дип ышандыра оештыручылар. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, яңалыклар тапшыру өчен.